1 сентябрьден Россияда Пушкин картасы программасы гамәлгә керде. Бу программаны туры эфир вакытында Россия президенты Владимир Путин игълан иткән иде. Ул 14-22 яшьлек россиялеләргә юнәлдерелгән. Татарстанда шул яшь аралыгындагы 331 меңнән артык кеше исәпләнә. Татарстан мәдәният министры Ирада Юпованың хәбәр итүенчә, Пушкин картасын дәүләт порталы сайтында рәсмиләштерергә була. Әлегә карта виртуаль итеп эшләнелгән, әмма киләчәктә аның пластик варианты да булыр дип көтелә. Шунсы мәгълүм, һәр картада шәхси ясала. Билетны кеше үзенә генә сатып алырга хукуклы. Билетларны шулай ук дәүләт порталы аша сатып алырга мөмкин. Быел картага 3000 сум акча күчерелә. Ул ел азагына кадәр тотылырга тиеш, чөнки калган сумма 2нче елга күчми. 1 гыйнвардан картага 5000 сум салына һәм ул 1 елга исәпләнә. Бу программада Россиянең барлык төбәкләрендәге мәдәни оешмалар катнаша. Географик яктан шикләүләр юк. Татарстанда 68 мәдәни оешмага билетны яңа төр карта белән алырга мөмкин. Бу исемлекне махсус комиссия төзи. Сүз уңаеннан программада шәхси мәдәни оешмалар да катнаша, тик алар арасында шоу-бизнеска кагылганнары юк. Пушкин картасы бирелә безнең 14 яшьтән 22 яшькә хәтле ир-егетләребезгә, кызларыбызга. Бу инде яшьләрне тарту нисбәтеннән бирелә. Бу Пушкин картасы акчасын аның бүтән җиргә тотып булмый. Культура өлкәсендә генә тотарга мөмкин, мәдәният өлкәсендә. Шуңа күрә бик ышанабыз, бик 2нче елга инде ул 5000 сум булырга тиеш. Хәзердән үк әзерләнәбез һәм көтәбез. Көтәбез үзебезнең яшьләребезне театрыбызда.